Чираттагы кытлау хатын без Югары Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 16 яшьлек матур туган көнен якташыбыз Насыров Риналь Ришат улы каршылый. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан бабасы Рафаил Сабирович, әбисе Наиля Сабировна, әтисе Ришат Фатихович, әнисе Гөлнара Рафаиловна, апасы Гөлназ котлыйлар. Улыбыз, йөрәгебезне тынычландыручы, күзләребезне сыкландыручы, тормышыбызны мәгънә белән тулыландыручы бердән-бер газизыбыз. Һәрбер кеше бала үстергәндә аңа тәрбия бирергә, итагатьле итеп үстерергә тырыша. Без дә улыбыз Алладан көне-төне сиңа бәхет һәм саулыклы озын гомер сорадык. Менә инде син үзеңнең матур 16 яшьлек туган көнеңне дә каршы аласың. Быелгысы елны балабыз 9-нчы сыйныфны тәмамлап, мәктәп бусагасыннан чыгып, олы тормышка басарга исәпләп тора. Әле кайда укырга керәсен төгәл генә әйтмәсә дә без беләбез. Балабыз бер кайда да югалып калмаячак. Чөнки авыл баласы буларак ул бик акыллы, тырыш, эшчән. Без якыннарына, гаиләсенә иң беренче ярдәмчебез булып тора. Кечкенәдән үк техника белән мавыккан балабыз төрле техникада үзе йөртергә булдыра. Аңа тирә-юньдәгеләр дә гел сыкланып карыйлар. Балабыз, күзләребез генә тимәсен бер үк. Тәүфыйгың белән, акыллы, тәртипле булып, олы юлда да сынатма. Начар кешеләр юлыңда очрамасын. Фәрештәләр үзләре сине тик саклап йөртсеннәр. Без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бүген синең туган көнеңдә ихластан саулыкта, исәнлектә, шатлык мәхәббәткә төренеп яшәргә язсын дип телибез. Бар хыялларыңны тормышка ашырырга, кешең дәртең булсын һәм Аллаһ Тәгалә үзе сине ярдәменнән ташламасын. Ә без гел синең янәшәңдә булырбыз. Улыбызга 16, бүген котларга булдык. Иртә-иртүк күңелебез матур хисләргә тулдык. Ни теләргә балабызга? Әлбәттә сәламәтлек, тәнегезгә, җаныгызга бу дөньяда рәхәтлек. Балам диеп яши ата-ана, балам диеп тибә йөрәге, балам диеп өзелә үзәкләре, балам диеп үтә гомере. Җанны ярып чыга бит ул бала. Синең җаның аның җанында. И бер Аллам, сакла балаларны, бул син һәр чак алар янында. Авырлыклар салсаң, шамалап сал, күтәрерлек булсын иңнәре. Бәхет, шатлыкларын күбрәк бир, күтәрә алган кадәр үзләре. Киртәләрен салсаң, биек итмә, бер күрүдә яшьләр шикмәсен. И бер Аллам, үтенеп сорыйм синнән, балам юлын тайгак итмәче. Хәерле гомерләр бир барчабызга, озын булсын бала гомере. Сау-сәламәт булып яшәсеннәр, тыйып җирдә яшәү кадерен. Кадерле Риналь Ришатович, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль күчтәнәшне рәхәтләнеп тыңлагыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем, улым минем,
шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димер, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа, улым, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димер, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа, улым, якты булыр барыр юлым, мин ышанам сиңа.